Мусульманнар Курултайы буйылы Қозан Экспыда өтті. Онда қатнашыр үшін келген Рустам Мингнехановны Камил Хазрат Самигуллин Диния Назиретінің соңғы 4 елдағы үшченлігі білен таныштырды. Міне Құранның Қозан басмасы. Біздің Қозан басмабыз, от бұл нұсқа Беларусияда специальный президентский фондта басылды. Әбу китаплар өзібізде бастырылған. Президентқа Құран аятларын сүйлей тұрған лампанда тақдим еттілер. Шектен ұшқанларға қайту орны. Әзалда 1500-нан артық делегат, Құрылтайның күн тәртебіне Татарстан мүфтиі һәм баш қазыны сайлау. Аңа кірішкенше президент сөз алды. Нинди зор эшләр дөнья мәзәрәте буенча эшләнгән, күпме китаплар, күпме халыкны диндә эшләрбезне укыту мәсьәләләренә кертү. Бу эшләрне ныгытырга кирәк. Менә бу хәлләр мәсьәләләрендә менә бу гырыф гадәтләребезне Камил Хазрат Самигуллин президентның рәхмәт хатына лайық болды. Ул республика мөфтие вазифасына иң жауаплы чорда кереше. 8 ел дәвамында диния нәзәрәтен җитәкли. Соңгы 4 елдагы эшчәнлеге нәтиҗәсен хисап чыгышында сөйләде. Республикада хәзер дини гыйлемне ислам нигезләреннән алып академик дәрәҗәгә кадәр эстергә мөмкин. Рустам Нургалиевич, сезгә Болгар ислам академиясен ашу һәм Оның үшін легенде һәр даим ярдәм иткәнегез өчен зур рәхмәт. Камил Самигуллин мөфти вазифасына бердән бер кандидат Құрылтай делегатлары аны бер тавыштан сайлады. Үткән 4 елда Татарстан диния нәзәрәтенең эшчәнлеген аманәт сүзе белән атап булыр иде. Һәр хәреф билгеле бер эш юнәлешен күрсәтә. Әл-Коръәнне өйрәнү, мәгариф һәм фәнне үстерү, әхлакый кыйммәтләрне ныгыту, телне һәм гореф-гадәтләрне саклау. Көнде инде 8 мәдрәсәбез эшләп килә, эш югары уку йорты бар, ул Татарстан өчен җитәрлек. Һәм шуңа күрә бүген инде сифат турында уйларга кирәк. Без менә соңгы елларда стандартлар кабул иттек. Татар мирасыбызны саклау өстендә эшлибез. Шулай килешү төзедек. Хәзер менә университетның архивларына кереп, алабеса бергә-бергә анда дистәләгән, меңләгән китаплар бар безнең, кул язмалар, аларны бастырып, шулай киң җәмәгатьчелеккә күрсәтмәкче булабыз. Нинди яңа технологиялар бар икән, без аларны кулланырга тырышабыз. Иншалла киләчәктә дә, Аллаһ бирган булса, киләчәктә дә без шулай ук менә шул яңа технологияларны кулланып, безнең өмметебезгә файдалы булырга тырышачакбыз. Диния нәзәрәте каршындагы закат фонды мохтаҗларга авыру балаларга ярдәм итүне арттырды. Безнең 2016 елдан бирле бер проектыбыз эшләп килә. Ул авыру балаларга тернәкләндерү, дәвалану курсларын түләү һәм катлаулы операцияләр дә керә. Мәсәлән, кайбер балаларның йөрәкләренә операция ясаганда без ярдәм иттек. Бүгенгә кадәр 300-дән артык сабый балага без ярдәм күрсәтә алдык. Төзәтү колонияләрендә үз сорогын үтәүчеләрне дингә тарту буенча эш бара. Без муфти Камил Хазрат Самигуллин белән бергә һәрбер колонияга ел буе дәверендә теге һәрбер колонияга кереп, шушы тоткыннар белән әңгәмә кордык. Ул аларга бага сөйләде. Күп кенә китаплар шушында керттек. Теге хузур нәшриятыннан. Тагын бер мөһим проблема – гаилә мәсьәләләренә игътибарны арттыру. Моны инде үз чыгышында кабат баш казый вазифасына сайланган Җәлил хәзрәт Фазлыев билгеләп үтте. Аңа килгән мөрәҗәгатьләрнең 60% ир белән хатын арасындагы бәхәсләр. Никах укыганда яшьләр белән сөйләшкәндә, әзерәк никах шартларын гына түгел, талак шартларын да, бүтән әйберләрне дә әз генә шушы гаилә саклау мәсьәләләренә дә ныграк игътибар итсәк иде. Диния нәзәрәте ярдәме белән Татарстанда соңгы 4 елда 78 мәчет ачыла, 23 мәдәни мирас объекты төзекләндерелә. Киләсе 4 елга да план зурдан. Алар турында кабат сайланган мөфти журналистларга беренче интервьюсында сөйләде. Казанда да безгә зур мусульман мәктәбе кирәк. Шул турында да уйлыйбыз. Әйтеп уздым, иншалла, киләсе елда Яршамлыда һәм Түбән Камада мәктәпләр ачылачак. Мөхәммәдия мәдрәсәсен югары уку йорты дәрәҗәсенә күтәрү, ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтү һәм туган телне саклауны дәвам итү – бу яңа максатларның кайберләре генә. Фәйрүзә Мәҗитова, Айгөл Бәдретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.